Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без зур Ширкли авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Махмутова Нажия Идрис кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше, кызлары, кияүләре, улы, килене һәм барча оныклары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Минем тормышымның асыл баганасы. Мине чын бәхетле ир итә алган яраткан хатыным. Бүген синең матур туган көнең. Теләкләрне эзли башлагач берне аңладык. Ни теләсәк тә барыбер аз сыман тоела. Яратам дигән сүзләрне безнең яшьләргә җиткәч кабатлау бәлки урынсыздыр. Тик күңелем барыбер шуны таләп итә. Безгә ничә яшьләр генә тулса да, сиңа булган мәхәббәтем мәңге сүнмичә еллар узган саен арта барыр. Бәхет кышым, алтын алмам минем, яратам дип сине кабатлыйм. Гомер елларымның сукмагыннан горур булып парлы мин атлыйм. Гаилә учагымның җылы утын сүндермичә саклап яшисең. Бу тормыштан һаман тәмен тоеп, мәгънә дигәннәрен эзлисең. Әниебез безнең йомшак күңелле, ачык йөзле, сабыр. Әниебез күп кайгы-хәсрәтләр күрсә дә, сабыр итеп, түземле була белде. Аның күңеле гел яхшылыклар, изгелекләр кылырга тели. Алар әтиебез белән бергә матур итеп гомер кичерәләр. Безгә алар үрнәк булып яшиләр. Без, балалары, әниебезгә чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Яраткан әнкәебез, әбекәебез, гомер бәйрәмеңдә синең янәшәңдә булып, безне иркәләп үстергән җылы кулларыңнан үбеп, бар изгелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Син әни исемен юкка гына йөртмисең. Син газизыбыз, олы хәрефтән әни дә, әби дә. Алга табада безгә шулай бәхет өләшеп, киңәшләреңне биреп, дугаларыңнан калдырмыйча мәңге яшә. Әнкәй диеп карыйм күзләреңә, күпме наз бар алар эчендә. Карашларың җылы бирә безгә, яшәр өчен бирә көчен дә. Фәрештәгә тиңләп кенә сине җитәр микән сөеп кочарга. Җыелыштык барыбыз да бергә, туган көнең белән котларга. Кабул итсин теләкләрнең иң зур, матур булган гүзәл бәйләмен. Котлы булсын, матур булып үссен, әнкәебез күркәм бәйрәмең. Хөрмәтле Нажия Идрисовна, тормыш иптәшегез, бала оныкларыгыз һәм барча туганнарыгызның да бу изге теләкләре тормышка ашсын. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый.
şoklarında yaşıyorsan